Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu muhterem din kardeşlerimiz. Şəhərimizin nәq üzəgində basıb durabız. Әлеге урамlar tarixinin бик күп кенә вакыйгаларының шаһитләре булган урамlar. Бүгенге көндә Париж коммунасы һәм Мәскәү урамнары киселешендә бик нурлы, матур Нурулла мәчете балкып тора. Әлеге мәчет бик тарихи мәчет. Борынгы заманнарда мәчет булмаган вакытларда әлеге пишмакны küfür пишмагы дип йөртә торган булганнар. Әлеге бина милли романтик, эклектика юнәлешенең ачык үрнәге булып тора. Мәчетне реконструкцияләгәндә 6 пишмаклы тамбурында искә таба нечкә манара урнаштырылган. Витражлы түгәрәк тәрәзәләргә кояш кергән вакытта залның идәннән һәм диварларны төрле төстәге таплар бизи. Мәчетнең эчке өлеше яшел төстә. Биредәге бизәкләр алтын су йөгертелгән ләлә чәчкәләре. Ислам динендә ләлә чәчәге язның беренче чәчәге. Ул яңарышны аңлата. Нурулла мәчете Казанның иң шундый матур, гүзәл мәчетләренең берсе. Ул шундый гүмбәзле, ике этажлы, бик матур архитектур стиль белән салынган шушы иске татар бистәсендәге бер мәчет. Аның тарихи бик кызыклы. Бу мәчет янәшәсендә революция кадәр зур печән базары дигән шундый сәүдә үзәге булган инде. Сәүдә павильоннары, базар булган. Шунда инде татарлар, татар байлары сәүдә иткәннәр, шуны кәсеп белән шул сәүдә эше белән яшәгәннәр. Узак еллардан бирле бу якларда мәчет булмаган. Күп вакыт дини булган татар сәүдәгәрләре намазларын калдырып, шул динне тиешле дәрәҗәдә үти алмаганнар, тота алмаганнар инде. Шуңа да шушы урынны инде теге базарның чатын küfür пишмагы дип халыкта таралган булган. Динсезрәк кешеләр монда эшли, яши дип шул формада инде караганнар. Шуңа да инде ул замандагы татарның бай сәүдәгәрләренең берсе Губайдулла Юнусов шушы җирдә инде күп еллардан бирле татарның сәүдәгәрләре мәчет салыр өчен тырышалар. Әмма ләкин күпме тырышсалар да шушы урында базар янында бер мәчет булдырырга җирле православ иерархиялары, архиерей һәм инде шулай ук җирле дәүләт җитәкчеләре каршы төшәләр инде. Шушы архиерейның сүзен тыңлап инде узак еллардан бирле шушы җирдә мәчетне төзи алмый татар байлары. Ахыр чиктә инде Губайдулла Юнусов дигән бер бай сәүдәгәр шушы эшне башкарып чыга. Димәк, ул рөхсәт алып, шушы бөтен административ инстанцияларны җиңеп, кайдыр түләп, дигән шул формада инде шушы урынны, җирне сатып алып, шунда инде мәчетне сала башлый. Аның инде билгеле гомере җитми салырга, васыять итеп калдыра үзенең улларына. Мәчетне Казанның элеккеге сәүдә үзәге печән базары булган урында 1849 елда бер туган Юнусовлар акчасына әтиләре беренче гильдия сәүдәгәре Губайдулла Юнусов васыяте буенча төзәләр. 1845-49 елларда шушы мәчет тулысынча салынып бетә. Һәм инде татар байлары, сәүдәгәрләр инде шатланалар бигрәк тә, чөнки намазларын вакытында кирип, шу мәчеттә укып, аннан соң сәүдә эшләрен дәвам итә торган булалар. Бу мәчет үзенә күрә бер шундый икътисади яктан да берләштерү, танышу, аралашу, киңәш алышу, шундый бер берләштерүче рольне уйный. Һәм шуңа да инде шушы мәчетнең печән базары мәчете бик халыкта инде популяр була. Шуңа да бу мәчет тирәсендә инде бик күп сәүдә кибетләре урнашкан була. Мәчетнең үзенең дә кибетләре була, кайсын арендага биреп, шул формада инде хәлле генә бай гына яши. Шулай әйтергә кирәк, мәчетнең үзенең мәдрәсәсе була, зур гына шактый. Монда инде яхшы гына дини белем алалар яшьләр, шушы мәхәлләдә яшәүче. Һәм әйтергә кирәк, хәтта ки шушы Юнусовлар династиясы инде шушы алар әтиләре, бабалары салдырган мәчетне инде аннан соң аныклары, балалары гомер буе карап торалар. Тәэмин итеп, анда ремонтлатып, шушы рәвештә бу мәхәллә бик көчле, бай мәхәлләләрдән санала Казанда революцияга кадәр. Хәтта ки алар шундый эш эшлиләр, мөселман балалары өчен ятимләр йорты ачалар. Анда кызлар өчен дә аерым, малайлар өчен дә аерым шундый бер димәк тулы пенсионлы ятим балалар йорты була шушы мәчет каршында. Шулай ук инде хәйрия эшчәнлеге белән дә бу мәчет мәхәлләсе бик актив шөгыльләнә инде. Димәк, бу мәхәлләдә булган мохтаҗ кешеләргә шактый алар үзләреннән ярдәм итеп шушы теге яхшы эшләр белән дә шушы мәчет тарихка кирип кала инде. 1929 елда мәчетне ябалар, манарасы сүтелә.
1990 елда мәчетне мөселманнарга кайтаралар һәм Нурулла дип атыйлар. Бу мәчеттә инде гомер-гомергә шундай хәлле, белемле, булдыклы кишле имамнар булган. Шуларның берсе иң танылганы ул Абдулла Апанаев дигән имам, җәмәгать эшлеклесе, танылган педагог. Бу кеше үзе Апанаевлар сәүдәгәрләр нәселеннән, династиясыннан була, бик төпле, шундай тирән белемләр алган була. Бездә татар җирлегендә дә, һәм инде чит илдә дә, Төркиядә, Араб еренә дә барып шулай шактый гына гыйлемнәр алып кайткан була. Һәм галим имамлардан санала инде. Моның өстенә ул шундай бик актив кешеләрдән була. Ул үзенең хәтта йортын мәдрәсә хисабына зурайттырып, мәдрәсә иттереп, шунда шушы мәчет каршындагы мәдрәсәнең эшчәнлеген арттыра һәм монда инде тагын да күп шәкертләр укый башлый, бик көчле педагогларны җәлеп итә һәм Казанның иң көчле мәдрәсәләренең берсенә әйләнә. Хәтта ки кыска вакыт кына шул Гаяз Хакый да бирдә укып ала һәм башка шундый Думави, мисал, алар шушы мәдрәсәдә инде белем алган кешеләр булалар. Һәм моның белән генә педагогик эшчәнлек белән генә Абдулла Апанаев шикләнми, ул әле җәмәгать эшлегендә актив катнаша. Ул Иттифак аль-Муслимин дигән мусульман татар партиясын оештыруга үзенең өлеш кертә. Совет хөкүмәте урнашкач инде гражданнар сугышы беткәннән соң әкренләп динне кысу сәясәте башлана. Бер артлы инде мәчетләр ябыла башлый һәм шушы Нурулла мәчете дә, Печән базары мәчете дә 1929 елны ябылып, манарасы да шул елны киселә. И монда инде шушы дәүләтнең бер бинасы урнаша, инде бер оешмасы урнашып, шул совет еллары буенда инде теге мәчет буларак хезмәт итми. Совет хөкүмәте беткәннән соң инде 1992 елны мусульманнарның йөрүе белән дәүләт шушы мәчетне кире кайтара һәм бирдә инде шушы мәчет ачылып, бер төрле ремонтлары ясалып, ул инде Нурулла исеме белән эшли башлый. Безнең әҗим мәчете. Бу Казанның иң матур мәчетләренең берсе. Аның тарихи кыйммәте нидә? Бу мәчет урнашкан Казанның татар бистәсендә. Революция кадәр бу тирәдә сабын заводлары була инде. Мәхәллә зурайганнан зурая. И монда бу мәчет урында башта Абдулмәҗид дигән хаҗи агач мәчет салдыра инде 1810 елны. Аннан соң инде ул искере 1851 елны Мустафа Әҗимов дигән әҗим байлары нәселеннән кеше салдыра тагын бер агач мәчетне. Ул мәчеткә дә халык сыймый башлый инде һәм аның улы инде уже Мортаза бай Әҗимов салдыра шушы оригиналь матур мәчетне. Ул таштан уже салына бу мәчет. Аның инде иң кызыгы шул, иң матур стильләрне кулланып, биредә инде эклектиканың романтик юнәлешендәге стильне кулланалар һәм милли төсмерләрне кертеп, шундый иң зауыклы рәвештә салалар. Таш бина, түбәсе инде агач, баганалары менә тотып торган түбәнең шулай ук агач, имән баганалар һәм иң матур шундый стильләрдә теге хәтта тәрәзәләрне игътибар итсәгез, алар матур шундый теге витражный тәрәзәләр, эчке бизәлешләренә менә пәйгамбәрләрнең исемнәре язылган, матур формада шундый теге сызымнар куелган һәм шундый бик күңелле. Бу мәчетне бик яратып йөриләр. Революция кадәр бирдә инде күбрәк шул мәхәлләдә яшәүче, шул тирәдә яшәүче кешеләр йөргән. Анда инде Гафаровлар династиясындагы имамнар хезмәт иткәннәр. Мисал өчен шушындый танылган имамнар була. Абдул-Вали Гафаров, аның улы Хисамуддин Гафаровлар, алар озак еллар шушы мәхәлләне инде алып барганнар. Монда булган Гафария дигән мәдрәсә зур гына һәм ул мәдрәсәдә инде шактый гына яхшы гыйлем биргәннәр, күп имамнар әзерләп чыгарганнар алар. Шуңа да инде бу мәхәллә бай да, матур да, төзек бер күркәм бер җир булып саналган. Аннары әйтергә кирәк, шулай ук мәчетнең инде мәзиннәре Сабитов династиясындагы тоже шундый мәзиннәр озак еллар булган. Бабасы, улы, аныгы шул вазифаны алып барганнар. Әҗим мәчете үзенең ак бизәкләр төшерелгән готика стилендәге арка тәрәзәләре һәм роза гөлле тәрәзәләре белән нәфис итеп эшләнгән тартмачыкны хәтерләтә. Мәчетнең үзенчәлеге
Аның 51 метрлы манарасы. Тизик һәм нәфис манара бинадан айрым тора. Бу мәчет Совет елларының соңгы елларында ачыла инде, 1989 елда. И шулай эшләп киткән теге беренче мәчетләрнең берсе инде. Аңа кадәр ачылган була инде Казанның төньягында урнашкан Ислам Нуры мәчете. Бу инде халык тарафыннан төзелеп, шулай эшләнеп ачылган мәчет. Була инде Совет чорында гомумән мәчетләр булмый, шул бердән-бер мәрҗәни мәчет эшләгән була. Бөтен халык шунда йөргән. Менә уже ничә ел, 30 елдан артык шушы Әҗи мәчете үзенең матур эшчәнлеген алып бара, шөкер. Казаныбызны бизәп, дингә дә файдалы уңышлы хезмәтләрен бирә. Шуңа күрә бик киңәш итәм, килергә, бу мәчетне күрергә и үзегезнең теләкләрегезне теләп, шул Худайга мөрәҗәгать итеп, шунда күңелегезне тынычландырып китергә. 19 гасыр азагы, 20 гасыр башында Казанга килгән сәяхәтчеләр һәм кунаклар сүзенә караганда, мәчет манарасы Истанбулның иске манараларын хәтерләтә. Мәзин өчен ясалган түгәрәк мәйданчыкларының нигезенә тулысынча диярлек бизәкләр куелган. Әҗи мәчете бинасы бик шундый матур итеп ясалган һәм иң аның бизәп тора торган җире ул аның манарасы. Бу манара 33 метрга якын. Шундый керә торган җире, менә карагыз, оригинал матур агач бина. Кергән төшендә язылган азан сүзләре. Азанның и бушлай торып, ачык белән ачып, без керәбез эчкә. Элек шул революция кадәр шунда бабайлар, мөәзиннәр кирип, менеп азанны әйтә торган булган. Шулай торып, менеп китә торган булганнар, азанны әйтер өчен истән югарыдан. Бу тирәдә инде бик укымышлы галим кешеләр яшәгән. Мисал өчен Гали Ишан дигән, Гали Ишан Сираҗетдинов дигән кеше, ул шундый күркәм шәхес булган ки, Совет чорында инде әле ул чорга дәләгә ул шактый күп кешеләрне эшкереп дәвалый торган була. Шуның белән инде бик халык аңа яратып йөргән, шундый бик укымышлы галим, Аллага якын кеше булган инде. Һәм ул шушы мәчет белән бик бәйле булган, тыгыз эшчәнлеге дә, ни дә. Үзе имам булмаса да, шушы мәхәлләнең эшчәнлегендә ул бик актив катнашкан, халыкны шулай дини яктан тәрбияләүдә күп өлеш керткән инде. Инде Совет еллары җиткәч, 1931 елны шушы мәчет ябыла. Һәм монда инде укытучыларның белемен күтәрү курслар урнашкан була. Иң кызыгы шул, бу мәчетнең шушы матурлыгы югалмый. Ул сакланып калган, хәтта манарасына да Совет хөкүмәте тими, чөнки ул шундый зифа буйлы кыз шикелле матур шундый манарасы 30 метрдан артык. Яна теге кисергә, җимерергә куллары бармый кешеләрнең. Атеист булсалар да, ел шул ничек булган, шул рәвештә сакланып калган инде. Шуңа күрә инде бүгенге көндә без аны күрәбез үз оригиналында. Һәм Совет еллары биткәннән соң инде 1997 елны бу мәчетне янәдән халыкка кайтаралар. Һәм бу эштә инде бик зур хезмәт куя. Хади Ахмед Валиев исемле шундый кеше инде һәм башка кешеләр кушылып, шушы мәчетне инде хөкүмәттән сорап, язып кире алалар. Аннан соң инде беренче имам Абдуров хәзрәт, Шәүкәт хәзрәтләр булалар, ул яшьтәге хәзрәтләр. Һәм инде шуннан хәзер бүгенге көндә инде Сибгатулла хәзрәт дигән шушы Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган хәзрәт, уже шактый озак еллар хезмәт итә. Мәчетнең инде реконструкциясе уздала, шөкер, моннан бер 4 ел элек рәисебез Рөстәм Миңнехановның ярдәме белән инде дәүләттән дә акча биреп, үз тарафыннан да акча биреп, шушы мәчетне инде тулысынча янәдән реконструкцияләп, буяп чыгалар инде. Һәм иң кызыгы, аның инде теге эчке торышы яхшы сакланганга күрә, аңа артык алай күп чыгымнар китми. Һәм иң кызыгы шушы эчке теге рухи мөхите, укылган теге стеналары, ниләре сакланган була, штукатуркалары. И шуңа да ут мәчеткә килеп керәсең, шундый рәхәт, җиңел. И кешеләр дә әйтәләр, монда кылган дугалар кабулрак дип, ничектер тизрәк күрәләр тормышта аның кабул булуын. Мәчет урнашкан урын шәһәрнең сәнәгать өлеше башланган җир. Кайчандыр бу урында сабын кайнату белән шөгыльләнгән эшчеләрнең иске агач мәчет булган. 1890 елда сәүдәгәр Мортаза Әҗимов акчасына биредә яңа таш мәчет салынган. Архитекторы билгесез. 1930 елларда мәчет ябыла. 1989 елда мөселман җәмгыятенә яңадан кайтарыла.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem, aziz din kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, milletteşlerimiz, cuma günlerimiz mübarek bulsun. Allah Teala'nın rahmeti ile biz hemmemizde onun tarafından birgen nimetlerge boyuz. Biz Allah Teala tarafından birgen nimetlerde koyunabız, rahatlanabız. Hem elbette ki bizge bir koşan da unuturga yaramay kimden ikenligin. Hem biz şuşu zatka karata nişik rahmet bildirge tiyiş bizsin degen sırav tuğurga tiyiş. Hem inde mene şuşu şükürlü bulu sıfatın öz bizde terbiyelerge tiyiş biz. Şundan da Allah Hak Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bizge ilan etip eyte. فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Ya ki başka ayetlerinde ol şulayuk eyte, Allah'a şükürlü bulunuz di. Allah-u Teala'nı isigizde tuttuğuz her daim, nindi halette bulunuza koramastan, kim bulunuza koramastan, nerse bilen meşhul bulunuza koramastan, her daim Allah-u Teala'nı unutmuşu. Ona sıyınığız, ona şükürlü bulunuz, hem şükürsüzler retine kire körmegiz deyip Allah-u Teala kisete bizne. Şulay tertib gazizlerim, asılda, şulay eğer de biz Kur'an'ı okusak, fikirlesek, başka ayetlerinde Allah-u Teala ayette hakikatte kişiler, köpçülük kişiler, onlar gadilsiz, hem şükürsüz deyip. Demek azizlerim, eğer de biz asılda şükürsüz iken, gadilsiz iken, biz özümüzde mene şuşu şükürlülük hem gadillilik sıfatın terbiyelerge tiyiş biz. Hemin de şundan da şükürlü bulu, hem bizde de bik faydalı hem turmuşta kirekli sıfatlar terbiyeli. Şulay itirtip Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de eyte senin şükürlü buluğun özüne faydaga gına dey. Şundan da gazizlerim, şükür itu eğer de biz psikik selametlik yağından qarasak, şükürlü buluğu kişide ol tudura, uğay, pozitif qaraş, güç, kuvvet. Eşuşu uğay pozitif qaraş uyata kişide yaxşılıkka ihtibarlı bulu. Yani tireyünde sen her vakit yaxşılıkını görüp turmuş edesin. Eğinde mine şuşu yaxşılıkını görü sıfatı, Allah Teala'nın birgen nimetlerin görü sıfatı sinde şulayuk bar ite, ol da bulsa, ışanış hem ümit. Eğinde ışanış hem ümit kitire elbette ki yaxşı gamellerge, yaxşı keyifke, eğinde mine şuşu gameller, yaxşı keyif, yeniden seni koytara şükürlülük haletine maşallah. Hem mine şulay, daimi revişte kabatlana eğer de kişi özünde şükürlülük sıfatın terbiyeliyken hem her gününü şükür iteyken. Hem elbette ki şunu da bilgilep oturga kirek azizlerim, şükür itu ol üç eybirden ibaret. Yani şükür ituda senin üç ağzaların, üç eybirlerin gamelde bulurga tiyiş. Birinciden elbette ki şükürlü bulu ol senin köngülünde uyana. Ben aytip uzganımşa faydalı, köpme faydası şükürlü bulunun. Mene koşan sen mene şuşu şükürlü sıfatın özünde terbiyeleysin. En evvel ol köngülde barlıkka kiler. Şükürlü bulu. Kalbinde. Ondan sonra ol senin kalbinden elbette ki tilinde şağılırga tiyiş. Başta köngülünde şükürlü bulu. Yani sen anlıyorsun, inanasın, bilesin, ışanasın. Barlık bulgan nimetler,
барлык булган синең кулыңдагы байлык ул Аллаһтан икәнлеген күңелең белән кабул итәсең. Аннан соң менә шушы күңелеңнән инде ул синең телеңдә дә, сүзләреңдә дә чагылырга тиеш. Ягъни әлхәмдүлилләһ дию белән, Аллаһка шөкер дию белән, субханалла дию белән, машалла дию белән һәм башка зикрләр белән. Һәм инде әлбәттә ки йөрәк һәм тел белән генә шикләнеп булмый. Синең шөкерле булу халәтең эш гамәлләреңдә дә күренергә тиеш. Шулай итертеп, син тәннәрең белән дә Аллаһка шөкерле икәнлегеңне күрсәтергә тиешсең. Ничексең ул? Ул әлбәттә ки Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәү, тыйганнарыннан тыелу. Менә шул вакытта гына кайчан син тәнеңне, кайчан син телеңне, кайчан син күңелеңне саклыйсың, имин кыласың. Аллаһ Тәгаләнең газабына китерүче эш гамәлләрдән арынасың, тыеласың. Киресенчә Аллаһ Тәгалә разый булган эшләрне башкарырга тырышасың, сүзләр әйтергә тырышасың. Менә шул вакытта син чынлап торып та тиешле рәвештә шөкерлеләрдән буласың иншалла. Шуңа күрә газизләрем, шөкерле булу сыйфаты ул зур бәхет китерә кешегә. Зур бәхет. Кызганыч, без һаман да төшенеп бетә алмыйбыз, никадәр зур әһәмиятле сыйфат ул кеше өчен. Һәм белегез ки, кемдә кем үзендә менә шушы тиешле рәвештә Аллаһ Тәгаләгә шөкерлелек сыйфатын тәрбияли икән, менә шушы шөкерлелек сыйфаты беренчедән Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына китерә. Аллаһ Тәгалә синнән разый була, машалла. Һәм инде икенчедән кешенең шөкерлелек сыйфаты Аллаһ Тәгаләнең газабыннан аны саклый. Һәм инде өченчесе, шул кеше кайсысы шөкер итә икән даими рәвештә, тиешле рәвештә, Аллаһ Тәгалә аңа тагы да бирә, арттырта, яки саклап кала булган нигъмәтләрен. Чөнки Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә: "Лаин шакартум лазиденнакум." Әгәр дә миңа шөкерле булсагыз, һич шиксез мин сезгә тагы да бирәчәкмен ди. Әмма Аллаһ Тәгалә кисәтә: "Валаин кафартум инна азаби лашадид." Әмма әгәр дә шөкерсез булсагыз, көфер кылсагыз, минем газабым бик каты, бик авыр булыр ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә Аллаһ Хак Субханаһу Тәгалә һәммә безгә дә тиешле рәвештә аңа шөкерлелек сыйфатын тәрбияләп һәм тиешле рәвештә аңа шөкер итеп тормыш итүләребезне насыйп итсә иде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирук ва атубу илейк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.